Сәлам, дуслар! Тапшыруны башлап, экраннар алдына районыбызның атаклы укытучысы, танылган сүз остасы Әлфия Борхановна Заитованы чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур тулган көнен каршылый. Шул уңайдан аның 7нче сыйныф укучылары һәм әти-әниләре ихластан котлыйсылары килә. Әлфия Борхановна турында бик күп сөйләп була. Аның хакта без нык рухлы шәхес дип әйтә алабыз. Язмыш дигәннәре шушы сабыр хатын аркасына бихисап сынаулар койды. Кайгыларны мулдан татытты. Бер күтәреп алды да бер яңадан этте, тыртты. Йыгылса да еламый торган, гомердә үз кайгысын, борчу мәшәкатьләрен кешегә күрсәтми, үз эшендә калдырып, авыр булса да елмаерга тырышкан кеше ул. Безнең балаларыбызны 5нче сыйныфта каршы алып, олы юлга әкренләп бастырды. Шөкер, быел 6нчы сыйныфны тәмамладык. 2 ел эчендә без барыбыз да бер зур гаилә сыман булдык. Һәр балага кирәкле сүзен табып, вакытын кызганмыйча, мәхәббәтен дә, игътибарын да тигез бүлеп бирә ул. Аның шул кадәр зур тәҗрибәсе, белеме, тәрбиясе ки, безнең балалар аңа каршыларында олуг бер затка табынган сыман карылар. Алда да бу шулай булсын. Безнең шиксез хөрмәтебез һәм бары рәхмәтебез генә яусын иде аңа. Хөрмәтле Әлфия Борхановна, сабырлык, түземлек сезгә, яраткан улыгыз һәм оныгыгызның бәхетенә куанып яшәргә язсын. Әлегә кадәр булган кайгылар барысы да соңгылары булсын, Раббым. Эшегездә уңышлар, югары дәрәҗәләргә ирешүегезне телибез. Акыллы балалар, сабыр һәм аңлаучан ата-аналар гына очрасын. Укытучы зур хәрефтән дисәк, бу сүзләрем хата булмаслар. Күпме төннәр үткән йокы күрми, алар инде бушка узмаслар. Рәхмәт сезгә, укытучы түгел, икенче әни булдыгыз. Гыйлем белән үз итәргә безгә барлык кешегезне куйдыгыз. Олыларны олы күрә белеп, өйрәттегез хөрмәт итәргә. Авырлыклар килсә сабыр булып, шатлыкларны бергә билергә. Укытучым, нинди бөек исем, зур урыны йөрәк түрендә. Сезне сагынып, хөрмәт белән генә телгә алырбыз без гомердә. Кытлы булсын сезнең бәйрәмегез, теләк юллый укучы балалар. Безгә кушылып, ата-аналар да бары бәхет теләп калалар. Хөрмәтле Әлфия Борхановна, укучыларыгыз һәм рәхмәтле әти-әниләр сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлап, бары шатлык һәм куанычлар телиләр. Без исә үз чиратыбыздан сезгә нык исәнлек теләп калабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Мәктәп еллары күңелле үтә, һәрбер елыбыз сизелми китә. Еллар безне гөлүрләргә илтә, мәктәпкә дәшеп сентябрь җитә. Кыңгыраучыңдай укытучым нәшә, сәләтле шаян классташларны, көләч кадерле акыллы һәм сабыр, güzel asıl taşlarına. Kıngırauşыңдай укытучым нәшә, сәләтле шаян классташларны, көләч кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле güzel асыл ташларына. Мәктәпне сагынып
рәхмәт әйтәбез, күңелләр дәртле сагынышканбыз. Вакытта чаба, дуслар әйдәгез, кыңгыраучыңдай укытучым дәшә, сәләтле шаян классташларны, күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны. Кыңгыраучыңдай укытучым дәшә, сәләтле шаян классташларны, күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны. Туган мәктәбем безне каршылый, ныклы белемне анда туплыйбыз. Укытучыма рәхмәтләр чиксез, тырыш хезмәтегезне зурлыйбыз. Кыңгыраучыңдай укытучым дәшә, сәләтле шаян классташларны, күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны. Кыңгыраучыңдай укытучым дәшә, сәләтле шаян классташларны, күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны. Кыңгыраучыңдай укытучым дәшә, сәләтле шаян классташларны, күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны. Кыңгыраучыңдай укытучым дәшә, сәләтле шаян классташларны, күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны. Күләш кадерле акыллы һәм сабыр, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны, кыйммәтле гүзәл асыл ташларны.